Кайнар сәламнәр, кадерле дуслар. ТМТV каналында татар эстрадасының төп һәм иң югары хит парады музыкаль бейеклек тапшыруы. Һәм аның алып баручысы мин, Ранил Нуриев. Бу атнада вәгъдә ителгәнчә бергәләп сезнең тавышлар белән җырчыларыбызның музыкаль бейеклектәге урынын билгеләбез. Һәм бездән сезгә артистларыбызның тормышыннан кызыклы яңалыклар. Киттек! Хәзер барыгызда балачакта үскәч кем булырга теләвегезне искә төшерегез. Күпләрегезнең балачак хыялы белән чын барлык туры килмәгәнен төгәл әйтеп була. Безнең хит парадның җырчылары балачакта кем булырга теләгән һәм нинди юллар белән алар музыкага килеп җиткәннәр. Бүген шуның хакта. Тапшырубызның традициясе буенча атна сайын музыкаль бейеклек хит парады үзенең бер резиденты белән сау булаша. Бу атнада Илназ Гарипов безнең хит парадтан китәргә мәҗбүр. Эстрадабызның позитив җырчысына һәм әйдәгез традиция итеп хит парадтан чыгып калган һәр җырчыга уңышлар һәм музыкаль бейеклектә көтеп калуыбызны җиткерик. Bir minutqa туктаптын ал әле. Төшүп калда тормыш арбасыннан. Якты хатирәләр барлар вакыт. Мәшәкатьле көннәр арасыннан. Bir minutка барын онут әле. Искә төшер без мәңгегә түгел. Ниләр дип җавап бирер икән? Фанилектә исәрләнгән күңел. Әй чабабыз, вакыт җитми имеш. Тормыш дигән вакыт уянда. Тапшыруыбызның күңелле өлешенең берсе дуслар. Бу атнаның премьерасы. Яңа катнашучы популяр җырчы, хит җыр һәм матур клип музыкаль бейеклек хит парадында. Кем ул? Инде күпләрегезнең күңелен яулаган җырчы. Барысын да үзегез күрерсез. Игътибар экранга. Қалғанмын үскеннен балаларының бәхетлігіне болсынар, шул хақта бар ойларым. Өзі баламынан қадірлірек, баламының балалары ешілігіме алып қайта, ұнықлар мені тағын. Өзі баламынан қадірлірек, баламының балалары ешілігіме алып қайта, ұнықлар мені насип булды күрергә, бишекләрдә тибрәтергә, иркәләргә сөяргә. Үзе баламның кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагы. Үзе баламның кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагы.
айлық яшьләргә шундый киләчәгең барда рәхәтләнеп яшәргә үзе баламның кадерлерәк баламның балалары яшьлегемә алып кайта оныклар мине тагы үзе баламның кадерлерәк баламның балалары яшьлегемә алып кайта оныклар мине тагы Үзе баламның кадерлерәк баламның балалары яшьлегемә алып кайта оныклар мине тагы үзе баламның кадерлерәк баламның балалары яшьлегемә алып кайта оныклар мине тагы үзе баламның кадерлерәк баламның балалары яшьлегемә алып кайта оныклар мине тагы яшьлегемә алып кайта оныклар мине тагы Ягымлы тавышлы, йомшак күңелле җырчы Илмира Нәгыймовага нинди профессия килешер дип уйлыйсыз? Табиб, укытучы, бәлки психологтыр. Ә хәзер дуслар кинәт борылыш. Кечкенәдән үк Илмира милициядә эшләргә хыялланган. Бала чагында ул тулаем спортка бирелеп яшәгән. Хәтта каратега да йөргән. Ләкин бер көнне буларның барысында җыр алыштырган. Карате буенча соревнованияләрнең берсендә поединок барышында Илмира үзенең каршында булучы кызның борынын сындырган. Кан күрү белән каратедан да, милициядә эшләү теләгеннән дә баш тапкан. Шуннан соң тулаем җырга, сәнгать тормышына кереп киткән Илмира. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Кунакта безнең бүген Илмира Нәгыймова. Һәм без бүген чын саф мәхәббәт турында сөйләшергә булдык. Илмира, бәлки син үзеңнең Шын мәхәббәт тарихыңны безгә сөйләп узарсың. Азгагына югалсам да юксына йөрәк Азгагына югалсам да юксына йөрәк Үзеңдә тоясың җаным сине миңа кирәк Мин сиңа кирәк Үзеңдә тоясың җаным сине миңа кирәк Мин сиңа кирәк Саулык белән яшәтсен Ходаем сине Саулык белән яшәтсен Ходаем сине Мин бөтен синең белән бәхетем минем Бәхетем минем Мин бөтен синең белән бәхетем минем Бәхетем минем Илмира, бездә беренче шалтырату тыңлап карыйк әле. Аңламадырым. Сәлам. Син миңа Кияүгә чыгасыңмы? Илмира, сиңа кияүгә чыгырга тәкъдим ясадылар. Язмыш безне тиң итеп яраткан бугай Язмыш безне тиң итеп яраткан бугай Без бик тә бәхетле бүген яшәгәчә шулай Яшәгәчә шулай Без бик тә бәхетле бүген яшәгәчә шулай Яшәгәчә шулай Без бик тә бәхетле бүген яшәгәчә шулай Яшәгәчә шулай Без бик тә бәхетле бүген яшәгәчә шулай Яшәгәчә шулай Яшәгәчә шулай
Сөйкемле Ләйсән Гимаевага стюардесса булу бик килешер иде минемчә. Ник стюардесса дисезме? Чөнки бала чагында ул нәкъ менә шушы профессиягә гашыйк булган. Шулай ук Ләйсән безгә актриса булу теләген җиткерде. Тик хәзер ул популяр һәм бик үзенчәлекле җырчы. Педагогика училищесына укырга кергәч, Ләйсән беренче тапкыр сольно җырлый башлый. Иҗат тормышының юлын Миләшләрем җыры белән башланып китә. Ләйсән Гимаева һәр чак безне үзенең матур, популяр җырлары белән һәм клиплары белән шатландырып тора. Ятыларга күз салмады ие, үпкәләгән буласың. Әй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, йолдыз күренәмен юл, якты кояш булганда, әй җанашым, җанкаем син минем, күңелемнең күгендә нинди бәхет ярый алдым сине үземә. Әй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, йолдыз күренәмен юл, якты кояш булганда, әй җанашым. Яшыл бер генә рәхмәт елсын булганыңа, эзләп сөюләреңә. Әй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, йолдыз күренәмен юл, якты кояш булганда, әй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, йолдыз күренәмен юл, якты кояш булганда, әй җанашым. Әй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, йолдыз күренәмен юл, якты кояш булганда, әй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, йолдыз күренәмен юл, якты кояш булганда, әй җанашым. Эстрадабызның ялкынлы, энергиясы ташып торган җырчысы Мөнир Рахмаев бала чактан ук җырчы булырга хыялланган. Балалар бакчасыннан бирле аның җырга карата мәхәббәте бик зур булган. Гомумән җыр Мөнирнең юлдашы. Сәхнәдә генә түгел, хәтта душта булганда да җырларга ярата ул җырларын. Шулай да Мөнир, син кем булырга хыялландың дигән сорауга, мин яхшы кеше булырга хыялландым, әмма тагын да яхшырак кеше булдым дип җавап кайтарды. Бик яхшы кеше Мөнир Рахмаев һәм аның җыры. Рәхим итеп тыңлагыз.
Көтүпләрle аласың, шатланыплар каласың. Теләкләрнең бәйләмен, туган көнең бәйрәмен. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Якты кич күңелеңдә, бәйрәм туган көнеңдә. Дус туган якыннарың котлый сине ул көндә. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Шатланып яшә әллә, яшәндә яшнә әллә. Җырлап биеп күңел ачы, күңелнең шундый мәллә. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Көтүпләрle аласың, шатланыплар каласың. Теләкләрнең бәйләмен, туган көнең бәйрәмен. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Бәхетле киләчәкләр. Бу дуэтның солистлары балачактан ук җырга, моңга гашыйк булып үскәннәр. Балачак хыяллары тормышка ашкан аларның. Артур Марат дуэты уңышлы гына иҗат тормышында кайный. Ә ничек булсын тагын? Балачагымнан бирле мине сәхнә үзенә тартып тора иде дип сөйләде Артур. Инде 6-нчы сыйныфта укганда ул үзенең ансамбле белән 8 март концертында катнашкан. Музыка мәктәбендә гитаристлар төркеме оештырып, шунда солист булган. Ә Маратның уен коралларына карата мәхәббәт гитарага түгел, ә гармунга булган икән. 4-5 сыйныфта укыганда ул гармунда татар халык көйләрен уйный башлый. Бәләкәй чакта Зәй районының кечкенә генә бер авылында өй зурлыгы кебек мәдәният йортында шияләр җырын башкарганын хәтерли Марат. Шушы җырның эксклюзив видеосы да бар, дуслар. Бәлки егетләр бу видеоны 7-8 мартта үткәчәк концертларында тамашачыларга тәкъдим итерләр. Бер күрүдә сиңа гашык булдым. Гашык булып яшимен әле дә. Шундый назлы карашларың синең. Наз булганга яшәүм ямле дә. Яратам мин сине җаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Яратам мин сине җаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Башкаларны күрми яшим хәзер. Бергә чакта рәхәт шул җаныма. Җырларымда минем саф хисләрем. Кадерлемә сөйгән ярыма. Яратам мин сине җаным. Бар назымны бүләк итәм.
Bu әлі менің яннарымда сен келерген. Яратам мен сені жаным, бар назымны бөлек етем. Бұл әлі менің яннарымда сен келерген. Bir күрдә сиңа гашыйк булдым, гашыйк булып яшеймен әле дә. Өзелепләр яратуым сине, яшәүемнең мәгънәсе ямәдә. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гәрикән. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гәрикән. Бул әле минем яннарымда bir күрдә сиңа гашыйк булдым. Үзенең балачак хыяллары белән музыкаль биеклек хит-парады резидентлары диджей Радик һәм Айрат Сафин дуэтыда бүлеште. Кечкенәдән Радик космонавт булырга теләгән. Ләкин телевизордагы чит ил кинолары яшь Радикның хыялын үзгәрткән. Америка киноларында күрсәткән текә полицейскилар кебек, ул да тынычлык саклаучылар сафына басырга теләгән. Шулай да кечкенәдән музыка белән шөгыльләнгәнгә, тормышын сәнгатькә багышлаган. Рок төркемендә уйнап, рок-музыкант булырга теләгән. Айратның исә хыялы бер бизнесмен булу. Айрат 10 яшеннән җырлый башлый һәм 14 яшендә ул Роза Хабибуллина җитәкчелегендәге Ай-Кай төркеме белән иҗат итә башлый. Шунда диджей Радик белән танышалар да.
Узган икәнен Кирәк миңа күптән аңларга Һәрбер иртә саен Юк сиңа түгел Сәлам бирәм озу таңнарга Эльмира Сөләйманованың музыкага һәм эстрадага юлы инде бала чактан ук салына башлаган. Эльмира мәктәптә 7нче сыйныфта укганда җырлый башлый һәм музыка мәктәбенә кереп, аны уңышлы гына тәмамлый. Мәктәптән соң Даниф Шәрәфетдинов группасында эшли башлый. Эльмирадан өметле җырчы чыгачагын күреп, Даниф аны Йолдызлар фабрикасына алып бара. Шуннан башлап инде менә 8 ел Эльмира Сөләйманова Барс Медиа продюсерлык үзәге белән уңышлы гына иҗат итә. Моң музыка ягыннан таланты зур булуга карамастан, Эльмира бала чакта гел балалар бакчасында тәрбияләүче булып эшләргә хыялланган. Yazmışına kağılmasın balan aşısı balam balakayım balan aşı aşama bir gözüp aşı balanın demleri ömrüge kalır singip balakayım balan aşı aşama bir güzüp aşı balanın demleri ömrüge kalır singip uzaklamaz karlar yağar jayatır şu balanın yazmış yolu yaktı bulasın ey Hudayım balamını balakayım balan aşı aşama bir gözüp aşı balanın demleri ömrüge kalır singip Şeşegi maturanın ağır şakıda yerdem suzgan unutma Huday barı balakayım balan aşı aşama bir gözü başı balanın demleri ömrüge kalır seni balakayım
Aşama bir gözü Aşı balanın demleri Ömürge kalır seni Aşı balanın demleri Ömürge kalır seni Aşı balanın demleri Ömürge kalır seni Кичкенә чактан ук Гүзәл Уразованың тормышы музыка иҗат белән бәйле. 2нче класста укыганда ук ул музыка мәктәбенә йөри башлый. Якты, талантлы Гүзәл мәктәп елларында инде хор солисты булган. Бик күп чараларда, концертларда һәм конкурсларда катнашкан. Шуларның иң истә калганы 7нче сыйныфта укыганда Уфа шәһәрендә үткән Звездочки Башкортостаны концертында катнашып, 1нче урынны яулау диде Гүзәл Уразова. Ә менә Илдар Хәкимов табиб булырга теләгән. Шулай да музыкага омтылышы көчле булганга, Илдар тормышын иҗат юлы белән дәвам итә. 3 яшьтән җырлый башлый ул. Иң беренче башкарган җыры Әниемнең җылы кочагы. Уфа сәнгать училищесын тәмамлап, Казан сәнгать институтына укырга кергән. Тик укуын ташлап, Әлмәттә экономистка укыган. Күп кырлы, талантлы Гүзәл Уразова һәм Илдар Хәкимовның иҗат җимеше сезнең өчен. Музыкаль биеклек хит-парадының иң якты һәм иң төп урыннары. Беренче эшлекне ачып җибәрүче җырчы, каршы алыгыз. Жаным, шундый матур җирләр кара әле. Без кай тирәдә соң ул? Матур шул сөеклем, без тайгада. Монда аюлар, бүрләр дә бар микән? Кем белә инде аны? Тукта әле. Нәрсә булды? Безнең бензин бетә ахыры. Утырабыз. Сиңа булган хисләремне тиңнем кайнар кояшка Жылытырмын, эретермен, баткан булсаң сагышка.
Бала чакта кем генә булырга хыяланмаган Фирдәүс Тимаев. Милиционер булам дип тиз бида юридик бүлекне тәмамлаган. Әтисе кебек электрик булам дип читтә торып Энергия университетта укыган. Тик булар вакытлы гына хыялларның берсе. Төп хыялы шулай да зур сәхнәгә менеп. Кечкенәдән авылның, районның концертларында катнашкан Фирдәүс популярлыкны һәм зур сәхнәне яулый алырмын дип һич тә уйламаган. Лениногорск педагогика училищесында укганда 2000 елларда үзенең беренче автор башкаручы булып сынап карый башлаган. Дуслар, паршалыгыз музыкаль биеклек хит-парадында Фирдәүс Тимаев. Бу атнада пьедесталның икенче баскычын яулаучы һәм көмеш медальгә лаек булучыны кайнар алкышлар белән сезгә тәкъдим итәбез. Икенче урын. Гомер үтә, нигә үтә? Еллар арты, ел ямгагы, сүтә. Хәзер булай. Ут яшьлеккә, мут яшьлеккә. Сиздермичә, хәлсез картлы килеп җитә. Бергәләп. Яшәп калый. Янып калый. Бу тормышта игелекле эзләр салый. Яшәп калый. Янып калый. Бу тормышта игелекле эзләр салый. Кулларны күтәрде каза. Айлар түгә. Yıllar tüge Ömür yolun barıma dur Düşler bizi Armaz salmaz Yüreklerine Bir gele Zimmiş bulur Kilip görür Gömür kızı Karda Yaşap kalır Yanıp kalır Bu durmuşta iyilikle özler salır Yaşap kalır Yanıp kalır Bu durmuşta iyilikle özler salır Gündemli kulağına Rozi, Köşelükünü uyga salıp Sənət suğar Yaşa yemek Tarmış gemek Saklar için Sideride Jirde tuğar Gittik Yaşap kalır Yanıp kalır Bu durmuşta İyilikle Özler salır Gaza Yaşap kalır Yanıp kalır Bu durmuşta İyilikle Özler salır Gömür kiler Enəciriyə Yana sabıy Ova salar Hazır bulay Xəyallarını Aşarırğa Bu dünyada Senin minin Devam kalar Güderimiz kullarına Yaşap kalır Yanıp kalır Bu durmuşta İyilikle Özler salır Gaza Yaşap kalır Yanıp kalır Bu durmuşta İyilikle Özler salır Bu durmuşta İyilikle Özler salır Kozanlarda İyilikle Özler salır Rekme
Иркә үзен белгәннән бирле җырчы булырга теләп, бары җыр, бары сәхнә дип хыялланып яшәгән. Моның өчен нәрсә этәргеч булды дигән сораубызга җырчы бар нәрсә гаиләдән килә. Минем әнием җырлый, әтием гармунда уйный. Алар минем өчен үрнәк һәм этәргеч булдылар да инде дип җавап кайтарды. Талантлы җырчыбызны каршы алабыз. Эфирда музыкаль биеклек. ТМТV каналының иң төп хит парады һәм мин Ранил Нуриев бүгенге атнаның лидерын игълан итәргә әзер. Беренче урын. Алкышлар, дуслар. Матурларга кызыкмагыз, таянығыз акылларга. Алдынмагыз, алмаштырып кимешләрне алтыннарга. Кимешләрне алтыннарга. Аларга карап, алданып, кызыга карап янып. Үткәрәм гомерләремне кыен хәлләргә калып. Сарга карап, саргаеп яшәргә калмыйм дисәң. Җанына тең булмасларга күңелем төшмәсен икән. Җаныма тең йөрәгемә пар булсын дигән идем. Йөрәге дә үзе кебек матурдыр дигән идем. Матурдыр дигән идем. Аларга карап, алданып, кызыга карап янып. Үткәрәм гомерләремне кыен хәлләргә калып. Сарга карап, саргаеп яшәргә калмыйм дисәң. Җанына тең булмасларга күңелем төшмәсен икән. Арадан калган топны авыр-авыр тулары. Әрнүләргә дучар итте сине яратулары. Сине яратулары. Аларга карап, алданып, кызыга карап янып. Үткәрәм гомерләремне кыен хәлләргә калып. Сарга карап, саргаеп яшәргә калмыйм дисәң. Җанына тең булмасларга күңелем төшмәсен икән. Аларга карап, алданып, кызыга карап янып. Үткәрәм гомерләремне кыен хәлләргә калып. Сарга карап, саргаеп яшәргә калмыйм дисәң. Җанына тең булмасларга күңелем төшмәсен икән. Җанына тең булмасларга күңелем төшмәсен икән. Шулай итеп бу атнаның унлыгын билгеләдек. Киләсе атнада кем нинди урын яулар, барысы да сездән тора. Киләсе атнада якшәмбе кичке сәгать 6-да ТМТV каналында мин Ранил Нуриев сезгә тавыш бирү нәтиҗәләрен җиткерермен. Барыгызга да бәхет телим, барыгызга да уңышлар. Пока!